Zülfet Gerayev. Мен сені мында көрем. Restoranda, teatrdan ne gittin? Teatrdan? Sen bir Tinçur'un teatrında işledin yağışmasam. Kariyev teatrında işledin. Ne gittin sen? Teatrdan ketirge mecbur ettiler. Nikolay. Birinci sebebi şu, teatrdan ketirge mecbur ettiler. Bilmeyeyim ansındalarının sebepleri. İkinci sebebi uzun diledim. Okşaşlısı kubrak iyi. Kubrak okşaşlar etiledin. Ne teatrda okşaşlar bulmuyor mu ne? Teatrda okşaşlar bulmuyor. Teatrda hamlanıp tiyatr için işlerge gene gerek. Gaileni tutup bulmuyor mu? Gaileni tutup bular. Lekin bir gavur. Ir bilen xotinlar birge işlevchiler bor içinde teatrda. G'irvoy teatrga xizmat etuvchilar bor, oilalari bor. Mana degan etib kiyinib, oshab ishib yuruvchilarda bor. Durustini söyleysinmi sen? Durustini söyleyeyim. Senin xizmat haqing ko'pmi yeysan teatrda? Xizmat haqi 13 ming. 13 ming? Hozir nechik o'xsha ishlaysan? Hozir Dvornikmi sen? Yo'q, men qarg'iz sotaman. Qo'ya sotasan? Yo'q endi yo'q, qarg'iz sotmayman. Men hozir ishlayman. Şoluq o'zimning professiyam bo'yicha aktyor bo'larak, aktyor pedagog bo'lib, men bolalarga aktyorlik ustaligi o'rgatam. 90-gimnaziyada mening 60 bolam bor. 4 gruppa 15 bola. Ham подростковый klub Limonadda ishlayman, ikkinchi ish o'rinim. Ham endi uchinchi ish o'rini unda bo'lsa banketlar, to'ylar, majlislar. No maktabda o'xshani bek ko'p to'ylarinsan, ha bek. Allohga shukr. Olib qana bitiramiz. Uni teatrga bo'lib turishingdi, baribir. Teatr kebek, ul menga ilhamlanуу шығанагы. Нерк театрдагы шекелли илхамлануу шығанагы, мен алар bilan turli konkurslarda qatnашам. Мен аларны алып чыгам, дүйнө көрөргө, кайда тирилер, шунда барабыз. Менә бәлки, алдан әйтәсем килә, ашасым килә. Менә Санкт-Петербургка барып кайтасыбыз бар. Алла берсе, үземнең балаларым белән спектакль куйдык. Шул спектакльне Санкт-Петербургка күрсәтәсебез килә. Һәм инде балалар белән эшләү миңа бик ошый. Менә алар бик яраталар, алар минем өчен бик сөенеп торалар. Бары да яхшы. Сен инде театр белән бер кан җинләнгән кеше анда кайтырга уйламыйсыңмы? Бәлки бер кайчанда юк дип. Кайсы театрга? Кайтсам да шул Яшьләр театрына кайтам. Иң беренче кергән театрым, ул да булса инде Яшьләр театры, Кореев театры. Ну, Яшьләр театрын син алырлармысың? Син бик каты сүгеп йөрисең аларын дип ишеттем мен. Озын колактан. Озын колак дөрес әйткән, сүгәм мин аларны. Шул сүккән эчендә җибәргәннәрдер мине бәлки. Мин бит үҗәт кеше, мин үз сүзле кеше һәм туры кеше. Туры әйткән туганна ярамый ди. Шуңа күрә барлык булган әйбердә ул бетә. Шуның өчен онытыла. Онытылмаганын оныттырырбыз. Бәлки кайтырмын театрга. Әтиәнең сине бик яраткан сәхнәдә. Әйе. Аларның менә өметләрен акламадың инде син. Театр училищесына ник кергәнең син? Әти кертте. Әти? Әти кертте. Әтиеңне сүгәсеңме хәзер? Юк, сүгәм. Әтиеңне сүгәле, шушы ни аша? Акчарлак сайт аша сүгәле, исеме ничек? Илшат була әтинең исеме. Әйе. Илшат әфәнде. Ник керттегез инде? Ник балагызны җәзалыйсыз булай? Җәзалана бит. Шулаймы? Юк, җәзаланмыйм. Әйтеп торам бит, Абдрахим, бәлки кайтырмын театрга дим. Язсын. Язсын, иншалла.